тынлы, сызык. Бармаклар аңа ырынганчы кылның тартылышы. Һава молекулаларының дирижер таякчыгына каршылык күрсәтергә әзер торуы. Бу беренче аваз алдыннан сулышның юнәлеше үзгәрү. Йөрәкнең бер тибешеннән соң икенче кагуны зарыгуы. Җанымны көл иткән илаһи илһамның синдә тыгызланып, башкаларга күренә башлавы. Безнең һәрберебездә бу тынлык ноктасы бар. Барда ниндидер кануннарга буйсынган дөньяның чигенә җитеп, мөгъҗиза башлана торган нурның ноктасы. Ассаламу алейкум. Biz Рустам Хусаенов. Хамзалина Шакирова. Мин Динар Шарафетдинов. Я Шалы Игорь. Минем исемем Адия. Минем исемем Азат, мин Шагыйрь. Минем исемем Рената. Мин Сиражиева Илзира. Өземне Илхам кызы дип йөртәм. Меня зовут Рузия Калимуллина. Минем исемем Фәрхан. Минем исемем Дания. Кесе тулы давылы булган хатын кыз. Benim ismim Ruslan Депасов. Мин җырчы. Минем исемем Камиля. Минем исемем Инсаф Алибаев, мин Казан шәһәреннән. Мин Элина Сафина. Миңа 25 яшь. Минем исемем Аделина. Минем исемем Гүзәл Габбасова. Мин бар. Сүз яралган, көй шытып чыккан мәлдә тынлык аңа җавап бирә. Мәңгелек тын. Тын мәңгелек. Галәм тына безгә яңа сулыш бүләк итәр өчен.
Сискәнлек. Мен эшкә тыйынмау. Җан кешесе вакыт-вакыт ниндидер шөбһәләр белән очраша. Biz җырбызны тамашачыларыбызга җиткерә алырбыз микән? Безне аңларлармы? Кабул итәрләрме? Шигырь язу җитди эшме? Кайвакыт бушлык кирәк. Ялгызлыкта калу өчен аерым бер урын кирәкми. Әти-әнием һәрвакыт техник белем алырга кирәклеген таләп иттеләр. Тик мин аларның сүзләренә каршы килеп, шунда үземне гафу иттем. Бер нигә дә карамастан, үз хыялымны тормышка ашырам. Что однажды моя музыка найдет своего слушателя и коснется его сердца. Мин экспериментлардан курыкмый торган чын артист булырга омтылам. Мәктәп елларында укыганда шигырьләремне иң беренче чиратта әниемә укып күрсәткәнмен. Иң мөһиме залдагы тавыш түгел, ә җырлаган вакытта йөрәктә була торган нәрсә. Җыр яшәтә. Җыр илһамландыра. Җыр авыштыра. Минем җырлавым кешеләргә якын. Чөнки мин гади, ачык күңелле һәм чын дус булырга тырышам. Һәм эшкә генә кергәч, мин татар теленә өйрәнә башладым. İcat кирәк һава кебек, авылларга кала кебек. Сула дөнья, урман барда, сула, сулма гына. Ә мин менә яза алмый торам. Шуклап тулган йөрәк югыйсә. Өзгәлиләр җилләр, җанны, аңны. Шын барлыгым үткән, юл кисә. Йөрәгемдә күпме яра барын, ярып карамыйча, белмәссез. Минем җаным кара квадрат кебек. Тәрәзәсез, йортсыз, бүлмәсез. Мин йөрәкнең сагыш күләгәсе бәгыремә төшкән сузылып. Меңәр җанның өермәсе миндә бөтерелә төсле тузынып. Кешеләрнең тамчы яше сеңеп калган минем туфракка. Йөрәккәем гарасаптай көчле. Көзгü яфрак төсле, куркак та. Билчәннәрдән йөрәк каный һаман. Йылкый учым тишелде. Бөртекләрдән бәхет җыйган чакта дулкын каплап бар да ишелде. Йөрәгемдә халкым сыктавы да, сулкылдавы милләт җанының. Диварыма рәсемнәрен элем коштой канатланган чагымнан. Бәхет җиле йомшак кына кагылып, кешеләргә хөрлек өләшсә. Талпынырмын күккә, оясыннан бала очыргандай көрәшә.
Шу урман ішіне шақырсам, адашам мин теләп, карышмам. Бу галәм бер бөртек кар булса, күзләрен февральнең бураны. Күңелем өшесә өшеде, ак болыт дөньясын урады. Бу җиһан бер тамчы дисәләр, күзләрен чиксез су, океан. Йөзә дә белмәгән көенчә, мин су төбен айкаган. Бу галәм нотага тиң булса, син моңның саекмас чишмәсе. Күзләрен түрендә яшәгән серләрне бик килә шишәсе. Бу галәм зур шифа дисәләр, син минем бер тамчы агуым. Шул тамчы йөрәккә җиткәнче, кәгазьгә җыр булып тамуым. Син мине сихерлә, мин кара урманда югалдым, һәм ничек кергәнне оныттым, һәм минем юлларым әйләнә караңгы кышларга. Кар, кышларның җырлары тылсымлы урманга китерә. Син мине сихерлә, мин кайда, һәм ничек мин монда, мин башка, чит кеше бу җирдә, дөньяда, үләннәр селкенә ни әйтә. Мин үзем дәртләнәм, тынымны танымыйм, ачрары рәвештә мин булдым юлаучы. Син мине сихерлә, мин өйсез, исемсез, мин эссез. Син мине чәчәккә әйләндер. Мин калам урманда.
ышыңға аштымы? Ышқын шешкен қыңғырт көзлеріңнен ялқын оты көптен қаштымы? Сен өзіңді танисыңмы бүгін? Бұл сен күткен кіші шәхісме? Әллә соң бұл синең тормышыңда бір бітәшлек бары дәрісме? Танисыңмы десең? Әйе, таный. Мин көрәшмей, үткән, бүген белән. Сындырырға күпме тырышсаң да, мин йөземдә үз үземне күрәм.
ijod jirnin tortu kishine buysınmay. Onu ağaçqa, taşqa, hatta ilge de beylep koya almasın. Ol ışkın, jibermesen yanarsın, jibersen ışırsın. Оларында туа, ките, вакыт тамырлары, Benim icadın kişilerine üzerinin en derin yalnızlıkların, barışıların anlarga yardım etseydi. Her jirşinin tüp maksatı halkının ko'nglini yavlab oldi. Ham bugun naq shu ishkami bütün kishini sağlardi. Музыка всегда привлекала меня возможностью открывать что-то новое и делиться этим с окружающими. Sizning tarafdan eshitilasib keldi. Menimcha hatto eng kuchli tanqid bizga o'z ijodimizni tag'in takomillashtirishga ham yoshliqtirishga mumkinligi oshadi. Тамашачыларда чын хисләр тудыру иң мөһим дип саныйм. Нәкъ шуның өчен мин сәхнәгә чыгам. Я верю, что творчество, искусство во всех его проявлениях и гранях способно исцелять души людей и наполнять их чем-то новым. Бары тик ижад юлында гына мин яши алам төсле. İcad минем өчен күренмәс дус, сердәш. Сәхнәгә чыгу һәрвакыт бәйләм. Мин сүз аша үземне Минем өчен сәхнәгә чыгу ул аерым эчке дөньяга сәяхәт итү. İjod. Ул синеке, син аныкы да түгел. Син транслятор. Ул проекция. Тик нигә син? Сине кем сайлады? Башка юлдан китәргә мөмкинлеген булдымы соң? Бу ышратлыкмы? Язмышмы? Бүләкме? Газапмы? Нәрсә өчен уйлыйсың? Тынычлыкны ишетергә кыюланган өченмени бу сулыш? Бу тын. Zəngər yılğalar şıldıra bahar, nur silə qıyaş gülür. Alma ağaçlara şər yağınlar, irkəm silə kəbər. Əzəlim mən silə, yıllar boyu dilmər. Duymaz axırı məngə duymaz, gözlərim silə görər. Eslerimden sine yıllar boyu dilmer. Duymaz ahır menge duymaz, gözlerim sine görer. Benim yoluma yaktı nurlar, alıp gel kübre gidir. Al su güllersin birini, sina böyle gider. Ezledim ben sizini, yıllar boyu dilmem. Duymaz ahır menge duymaz, gözlerim seni görer. Eslerimden sine yıllar boyu dilmere. Duymaz ahır menge duymaz,
Duymaz sahrımenge duymaz Kuzler sizle kure Duymaz sahrımenge duymaz Kuzler sizle kure
астына басу. Ул бары тик тынны, сулышының теркәлгән мискәле. Бераз тоткарланган ышкын, галәмгә чыгып китәргә ашкынмаган җәйләр. Талант минем өчен ул җиргә утырткан гомерлыгы төсле. Әгәр дә син аның артыннан карап, аны үстереп сөйеп торасың икән, ягъни үзеңнең көчеңне куясың, көн саен үз өстендә эшлисең икән, ул көннән-көн яктылыкка, кояшка омтылачак. Һәм инде ахыргы чиктә ул матур, нык чәчәгенә әвереләчәк. Әгәр дә минем иҗат рухым кайсыдыр табигать күренешенә чагыштырып булса, бу бер генә күренеш булмас иде. Чөнки төрле әсәрләрдә бу иҗат рухы төрле күренеш буларак барлыкка килә. Кайвакыт бу кечкенә генә чишмә сыманага, кайвакыт зур мәхәббәт тамлар шикелле. Безнең өчен музыка ул гади генә шөгыль түгел. Ул күңел халатын сөйләүче көч. Үз шигыремне мин хамелеон белән чагыштыра алам, чөнки чын артист төрле образларга керә белергә тиеш. Мин яши, язам. Язам, яши. Батман, арабеск, плие, футе минем өчен ят сүзләр түгел. Бу минем көндәлек тормышым. Сез балет белән якыннан таныш булмасагыз да, Галина Уланова, Анна Павлова, Николай Цискоридзелар турында ишеткәнегез бардыр. Ә бүген мин сезнең өчен Ратасан балетының премьера өзекләрен тәкъдим итәм. Бу балетны без иҗади тандем Плисецкий һәм Щедрин истәлекләренә багышлыйбыз. Айдар Ниязов музыкасы, Алсу Хафиз либреттосы. Рәхим итеп карагыз.
Үзе үк тула үпкәгә һәм үртәләм, бик үртәләм. Йыллар буе үзгәрмәгән әрсез март күзләреннән үзәккә үк үтеп карый. Сызылып, сызылыйм яктысыннан, үзем менә япа ялан, алма кебек яңагыма аңышмыйча кагылсаң да шешелеп китәргә торам. Йөрәк үте шешрәп калтырата күз карашын. Каушап елмаясың. Син андыйны күргәнмесең? Ничек шашмый йөрисең син барлыгымны белгәннән соң? Март карашы мәрхәмәтсез. Мин үзем дә гел бер көе ачык калган йөрәгеңнең түренә үк яра салам, сызлап йөрсен дип.